Бу бүлмәдә сүзләр кирәкми. Рухи яктан ял итү өчен талгын музыка һәм сүрән ут яктасы да җитә. Рольле уеннар ачыктан-ачык сөйләшү баланың эчке дөньясын аңларга ярдәм итә. Гади шар ярдәмендә ничек танышырга, бер-береңә матур сүз әйтергә һәм үзеңнең кимчелегеңне яхшы якка үзгәртергә. Шәһәрнең 3нче мәктәп укучылары бүген Ышаныч социаль-психологик ярдәм үзәгендә кунакта. Мондай психологический бүлмәләр бөтен мәктәпләрдә булсын. Без бер монда җалыктык, бик күп эмоциялар булды безнең яхшы. Без психологлар белән сөйләштек, үзебезнең переживанияларны сөйләдек. Имтихан алган һәр бала үзенең стресстә, һәм шушындый тренинглар үзенә көч бирә, кеше ачыла. Психологларның уку процессында ярдәм әйтеп бетергесез, аеруча бердәм дәүләт имтиханнары алдыннан. Агымдагы елда мәсәлән психологик әзерлек тренингларын районның 783 укучысы үткән. Психологик тренинглар барышында без укучыларны үз-үзен тотарга өйрәтәбез. Экзаменнар вакытында авырлыклар килеп чыкса, без аларга чыгу юлларын күрсәтәбез. Кергәндә ничек үзеңне тотарга, имтихан вакытында. Шулай ук имтиханны бирә алмаган очракта без балага нәрсә эшләргә өйрәтәбез. Анардан чыгу юлларын эзлибез, чөнки экзамен бирмә ул бала өчен бик каты стресс. Үзәккә мөрәҗәгать итүчеләрнең проблемалары төрле. Бала һәм ата-ана мөнәсәбәте, укудагы начар өлгереш, тәртип, яшьтәшләр белән мөнәсәбәтләр. Бүгенге көндә Ышанычта 6 психолог эшли, һәр берсенә бер шәһәр һәм берничә авыл мәктәбе беркетелгән. Общество наше настолько изменилось, что Җәмгыятебез бик үзгәрде. Күп санлы социаль челтәрләр аркасында бер-берең белән гади оралашу юкка чыкты. Бу үз чиратында баланың үз эченә бикләнүенә китерә. Моңа бердәм дәүләт имтиханнары да өстәлә. Балага киләчәк турында уйларга, уку йорты сайларга кирәк була. Һәм шул чакта ул психологик яктан киеренкелек хис итә. Һәм моны үзе генә җиңә алмый. Бу очракта психологлар ярдәме кирәк тә инде. Ләкин алар мәктәпкә атнага 2 тапкыр гына килә. Тагын да яхшысы һәр мәктәпнең үз психологы булу. Приходят они к нам всего 2 раза в неделю сейчас. Имтиханнар бирү чоры ата-аналар өчен дә үзенчәлекле вакыт. Сынауның ничек узуы, аларның дөрес итеп булышуына да бәйле. Иң мөһиме балага басым ясамау, акыл өйрәтүне икенче планга калдырырга. Өйдәге бар сөйләшүне имтиханнарга гына кайтарып калдыру бик начар. Балага ял итәргә, уртак эшләр белән шөгыльләнергә, шаярып та алырга мөмкинлек бирергә. Имтихан нәтиҗәсе канәгатьләнмәслек икән, моны фаҗига түгел, тәҗрибә дип кабул итәргә кирәк дип психологлар.